Тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм экраннар алдына 80 ел элек зур Ширкли авылында дөньяга килгән хөрмәтле милләттәшебез Сулейманова Фатыма Исмаил кызын чакырып алабыз. Матур юбилей тантанасы белән ихластан аны кызы Асия, кияве Равил, ыныклары Рамил, Рөстәм, Райла һәм киленнәре Дания, Гүзәл, кияве Усман котлап, безнең тапшыру аркылы иң җылы теләкләрен җиткерергә булганнар. 1941 елның 13 мартында салкын яз башында дөньяны җылытып, газиз кешебез туган. Бишектә яткан гөнаһсыз сабыйның бала чагын бөек ватан сугышы еллары урлый дияргә кирәк. Аңа бары 6 ай чагында әтисе фронтта вафат була. Кечкенәдән үк бар авырлыкны күреп үскән ятим бала бөтен эшкә дә өйрәнеп үсә. Һәм 1963 елны яраткан тормыш иптәше, сөекле әтиебез Сулейманов Үмәр Илешетдин улы белән гаилә коралар. Мәхәббәттә һәм татулыкта 3 балаларын үстерәләр. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә аларга бик матур парлы гомер язган. Инде 58 ел алар пар канат кагып, безгә үрнәк булып торалар. 4 оныклары һәм 5 оныкчалары өчен дә алар тормыш үлгеләре. Газиз кешебез, кадерле тормыш иптәшем, яраткан әниебез һәм сөекле әбекәебез. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән. Безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизыбызга нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Тормышыбыз бизәге булган әниебез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Зур үсеп, үзебез әти-әниләр булсак та, без төпле киңәшләр сорап синең янга киләбез. Синең һәр чак безне аңлаганны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләбез. Син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы. Мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иябез. Синең иңнәрдә бик зур йөк, гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлектә, балалар тәрбияләүдә булды. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Кадерледән кадерлеләребез, сиңа озын гомер, имин көннәр, балаларыңның куанычларын гына күреп яшәвеңне телибез. Күңелең тыныч, килер көннәрең матур һәм һәр чак бәхетле бул. Газиз әткәебез һәр вакыт синең янәшәңдә булсын. Кулларыңнан әни гөлләр тама. Тырышлыгың бар да үзеңнән. И әниебез, һәр чак сәламәт бул. Нур сирпелсен синең йөзеңнән. Тыныч, сабыр, ихтибарлы, намуслы, тырыш, тыйнак. Ходай шушы сыйфатларны биргәндер сиңа җыйнап. Алларыңа килеп баш иябез. Рәхмәтләрне сиңа әйтәбез. Дугаларың белән ярдәм итеп, сау сәламәт яшә әниебез. Балаларым диеп өзелеп тордым. Ким хур итеп безне йөртмәдең. Алтыннан да кыйммәтлерәк әни, синең әйткән һәрбер сүзләрең. Рәхмәт әни сиңа, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле. Җаның тыныч, күңелең аяз булды. Ходай алыласын үзеңне. Кырышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Гомерләрең булсын бәхетле, бәхетләрең булсын гомерле. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы борчу капка какмасын. Ходай сине бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Хөрмәтле Фатыма Исмаиловна, бәйрәм мөбарәк булсын. Итәгатьле балаларыгыз кадер-хөрмәтен тоеп 100 яшькә кадәр җитегез. Бәхетле булыгыз. Шаркышылар сыман кайттык әни, бик сагынып синең яныңа. Рәхмәтләренең шиге булмас төсле баш иябез. Синең карашыңда баш иябез. Синең каршыңда гомер йомгагымны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла. Шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла. Шиксез изгелекләр, сабырлыклар,
Аккыш юлы кебек ак булды, язма шашасын күпме таты саңада изге булды, ул пак булды, изге булды, ул пак булды. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, шиксез изгеләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Ак күңелен, ак яулыгың төселе, туган йортка хамын нурсысын. Намазлыгың әнкәй җәннәтләргә изге юллар булып сузылсын, изге юллар булып сузылсын. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хатирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа.